Yoğunluklar çağrılış öz için başlap jiberde studiyada Alina Hesmatulina, hayırlı kiş. Jilden de qordan da ışıklanıp bolmay 65. mikrorayonda to'xtalish pavilyonun qo'yşan quyurlar. Shahardaşlarning әлігі сұрауына жауабını Leysan Xanova izledi. Подсолнухи поселогында юлларны чистартмыйлар, күбалалы гаиләләр инде авырлыклар белән көрәшә. Шалада ел хатын кызы, ел ираты бәйгесенең зональ туры үтте. Шәһәрданын Казанда кем яклаячак? 65-нче микрорайонда тукталышка әле һаман павильон урнаштырылмаган. Җәмәгать транспортын көтеп, ялан кырда басып торырга туры килә. Җилдән дә хордан да шыкланыр урын юк. Безнең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шундый зарларын җиткерде. Исегезгә төшерәм, алдагы чыгарылышларыбызның берсендә без бу тукталыш турында сөйләгән идек. Павильонны юл транспорт һәлакәтеннән соң алганнар иде. Теманы Лейсан Ханова дәвам итә. Тукталышта кеше күп, автобус килгәнне көтеп торучылар арасында өлкәннәр дә, кечкенә балалы әниләр дә бар. Җилдән дә, кар бураннан да ышыкланырга урын юк. Тизрәк куйсыннар иде, конечно, ышыкланырга урын кирәк. Көннәр салкын, буран постоянно. Мин бу шәһәргә килгән кеше балаларым монда тора. Яңа поселок, яшь балалар белән йөриләр. Павильоннар да юк. Автобус уже 40 минут китәбез. Бер якка да. Ишле дә юк, икеле дә юк. Автобуслар йөрмиләр монда. Монда бик ишетә, суык. Проблема күптән түгел барлыкка килде. Әлеге тукталыштагы павильонны автобус җимергән иде. Бәхеткә юл транспорт һәлакәтендә беркем дә зыян күрмәде. Павильонны исә бу очрактан соң алдылар. Автомобиль юллары предприятиесе баш инженеры Сергей Беляков сүзләренә караганда, тукталышка павильон урнаштыру өчен электрон сәүдә уздыру, конструкцияларны сатып алу сорала. Бу исә вакыт таләп итә. Шулай да безгә павильонны февраль ахырына кадәр урнаштырачакбыз дип вәгъдә иттеләр. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләрбез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Күбалалы гаиләләр яши торган Подсолнухи поселогында юлларны чистартмыйлар, ишек алдыннан чыгуга МЧС чакыртырга кирәк. Хәзер трактор биргәннәр. Поселокта яшәүчеләр Әҗмәкәй авыл советы иштәкчесенә мөнәсәбәтеннән канәгать түгел. Гәрчә поселок Тукай районының да, Чаллы шәһәренең дә балансында тормый. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Моңа кадәр поселоктагы юлларны биредә яшәүчеләр үзләре чистарткан. Быел гына Тукай районы белән килешеп техника биргәннәр. Поселок шәһәр балансында да, Тукай районы балансында да тормый. 5000-гә якын йортта нибары 38 тракта гына теркәлгәннәр. Бу да мәсьәләне катлауландыра. Мы начинаем звонить в МЧС, писать везде коллективные письма, чтобы что-то сделать. И вот после этого у нас начали чистить дороги, хоть кое-как. Начали чистить проезды, улицы, потому что лично я, получается, 2 недели назад мы 3 дня не могли просто выехать из дома. Мы не могли съездить за продуктами, у нас также дети не могли выехать на работу, ребенка отвезти в садик. Әҗмәкәй авыл җирлегендә техниканы бүген дә җибәрәбез дип вәгъдә иткәннәр. Әмма төшкә кадәр трактор килмәгән. Биредә яшәүчеләр поселокка ашыгыч ярдәм дә, янгын сөндерүчеләр дә, полиция да килә алмый дип борчыла. Когда у меня ребенок сильно заболел, мы побоялись вызывать скорую, потому что были уверены, что она просто тут застрянет и сможет экстренный вызов сделать. Выехали сами до города, и уже в городе, получается, мы пересеклись скорой. У нас был случай, когда горел дом у нашего соседа, и просто страшно подумать, что будет, если скорая и пожарные к нам не доедут. Мы с маленькими детьми ходим по сугробам, добираемся до главных улиц. Юллар проблемасын 10 февральда Новый поселогында тагын бер тапкыр караячаклар. Подсолнухида яшәүчеләрне дә очрашуга чакыралар. Бирегә шулай ук прокуратура хезмәткәрләре, Тукай районы башлыгы да чакырылган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Лагуна гараж кооперативында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлми. Комплексы җиңүнең 40 еллыгы урамында урнашкан. Бу хакта шәһәрдәшләр автозавод районы күзәтчелек бүлегенә хәбәр итә. Инспекторлары безнең иҗат төркеме белән рейдка чыкты. Беренче гаражда берничә автомобиль хуҗасы аларны ремонтлау белән шөгыльләнә. Ират барысы да кагыйдә буенча да янгын куркынычын күрми. Печка покупная, паспорт все есть. То есть не самодельно, ничего. Почему тут должно быть опасно? Огнетушитель у меня все имеется, то есть я думаю о безопасности. Дрова покупаю, береза, осина. То есть не хожу, не собираю там по дворам какую-то мебель, там жгут там с клеем или еще что-то со стружкой. Әмма МЧС хезмәткәре икенче фикердә, ул янгын куркынычлыгы өлкәсендә берничә хата тапты. Мисал өчен плафонсыз яктырткычлар.
Еще один из вопросов, который был указан в жалобе, это оборудовать данные гаражи автоматической пожарной сигнализацией. Мы их не можем, так как они заявляют, что они это собственный гараж для собственных нужд используют. Кооперативта бірнеше десте гараж, күбісі бизнес тұтмай бастуғанларының машиналарына цәтәбізде. Әмі кооператив рейсі алай түгілді. Чынки шлагбаум аша ел сайын 3000-ге якын автомобиль уза. Ират қорқынышсызлық үшін борчыла. В первую очередь, у них стоят печи отопления самодельные. Отапливают они всем, что под руки попадет. И масло, и ДСП, и все, что попадет. Второе. Утепление гаражей произведено легкими веществами, там, типа пенопласта, досок и черт знает. Там в случае возгорания там человек сам тут же погибнет в течение первой же минуты. Кайбір гаражларда газ жайланмалары һәм газлы жылытқычлар кулланалар. Әмма мондайларына кіріп булмады. Инспектор береге янәдән киләчәк. Кагыйдә бузучыларны күзәтчелек бүлегенә чакырдылар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шалыда ел хатын кызы, ел ираты хатын кыз күзлегенән республика конкурсының зона туры узды. Сайлап алу турында 20-ге якын кеше катнашты. Алар арасынан 13 ханым һәм 1 ират финалга чыккан иде. Зона турында җиңү бәхете кемнәргә елмайды? Бу хакта тулырак Лейсан Ханова сюжетында. Зона турында катнашучылар арасында төрле һөнәр ияләре, галим да, тәрбияче дә, биюче дә, мәктәп директоры да бар. Әйтик, Любовь Якушева инде 40 елдан артык кран машинисты булып эшли. Ул һөнәрем язмышым номинациясендә чыгыш ясады. 44 года я ей не изменяла своей профессии, и вот своим участием в этом конкурсе я хотела донести до молодежи, что профессия крановщика важна, нужна, востребована и очень интересно. Барыбыз да бер-беребезгә ярдәм иттек, көндәшлек, көнчеллек булмады дип бәйгедә катнашучылар. Ә ел хатын кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга җаваплары бер. Гомумән, хатын кыз ул тыйнак булырга тиеш, эшчән булырга тиеш, итәгатьле булырга тиеш, кешелекле булырга тиеш. Халыклар дуслыгы йорты, минем эшләгән урын, бар кешегә йөзем якты, караганым юк кырын. Һәр кем үзе турында сөйләде, эшчәнлеге белән таныштырды, сәләтләрен күрсәтте. Җанатарлар исә аларга көч биреп торды. Мин эшләгән коллективта бөтенесе бөтен куллары белән ярдәм иттеләр миңа. Шуңа күрә катнашсыннар, көч сынашсыннар, куркырга кирәк түгел. Безнең белән хореограф та эшләде, режиссер да эшләде, барысы да ярдәм итәләр. Бу конкурстан бер дә куркырга кирәк түгел. Алга һәм җиңергә. Зона турында катнашучылар арасыннан 8 кеше шәһәр данын республика күләмендә яклап чыгыш ясаячак. Алар зона турында җиңүче исеменә лаек булды. Финал Казанда 8 март халыкара хатын-кызлар көне алдыннан узачак. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 1 февральдан Татарстанда мәктәп укучылары һәм аларның ата-аналары өчен IT чемпион конкурсының 2нче этабы башланды. Конкурста катнашучыларның төп бурычы ата-аналарны һәм өлкәннәрне Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре порталында электрон сервислардан актив файдалануга җәлеп итү һәм шул рәвешле иң күп балл җыю. Узган елның ноябрь ахырында тәмамланган IT чемпионның 1нче этабында 100 меңнән артык конкурсант катнашты. Балалар ата-аналарны һәм башка өлкән туганнарын дәүләт хезмәтләре порталында дөрес һәм тиз хезмәт алырга өйрәттеләр. Аннары порталда һәр транзакция өчен баллар эшләделәр. Операция конкурсантларга уртача 9 һәм 11 балл китерде. Ярышларга керешер өчен укучыларга ата-аналарына яки башка өлкән туганнарына услуги.tatarstan.ru порталына керергә ярдәм итәргә кирәк. Анда укучының yudu.tatar.ru сайтында шәхси кабинетының логинын саклап калырга кирәк. Укучыларның логин порталында өлкәннәр күбрәк булган саен, чарада катнашучы баланың иң күп балл җыю мөмкинлеге дә күбрәк булачак. Конкурсның 2нче этабы 30 апрельдә тәмамланачак. 1нче турда җыелган баллар конкурсның 2нче этабына да саклана. IT чемпион бәйгесенең 2нче этабы нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә смартфоннар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылачак. Бу шимбәдә КамАЗ мастер командасы кубогына картинг буенча төп кышкы ярышлар ачыла. Ел саен бөтен Россиядән әлеге ярышларга 120дән артык спортчы килә һәм катнашучылар саны арта бара. Ярышлар сагат 10-да КамАЗ картодромында, Rotex Max, Micro, Supermini һәм Honda йөрүшләре белән башлана. Тамашачылар өчен КамАЗ мастер командасы пилотларыннан автограф алу мөмкинлеге булачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Приглашаем с 13 по 15 февраля на всероссийские выставки «Машиностроение», «Металлообработка», «Металлургия», «Сварка», «Промышленная безопасность» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспокама», Набережные Челны. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество. 9 и 10 февраля в ТЦ «Арзан» обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт.